Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Шушы көннәрдә гомер бәйрәмнәрен каршылаучы һәммә кешене дә ихластан котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән бәхетле көннәрдә яшәргә булсын сезгә. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән хатлар белән танышабыз. 1 гыйнвар көнне Мишабаш авылында яшәүче Шәрәфиев Фәнил Фәрит улының гомер бәйрәме 60 яшьлек юбилее. Әти-әнисенең кадерле улы, тормыш иптәшенең сөйгәне, балаларының яраткан әтисе, килен кияүләренең сердәшчесе, оныкларының юмарт бабайлары, барлык туганнарының терәге ул безнең әтиебез. Бу дөньяда иң кыйммәтле нәрсә кеше гомере. Әле яңа гына яшим дип дөньяга аваз саласың. Шул арада аккан сулар кебек гомернең дистәләгән еллары үтә дә китә. Артка борылып караган саен узган гомер юллары, истәлекләр күз алдына килә. 60 ел эчендә Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар, күпме шатлыклар күтәреп уздың. Сынмадың, сыгылмадың, бар яктан да өлгердең, берсеннән берсе энҗе бөртегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Һәр кемгә үрнәк булырлык барлык сыйфатлар да бар синдә, әтиебез. Син тормышта бар көчеңне куеп, елмаеп, авырлыкларны җиңә беләсең. Әтиебез, син безнең ныклы терәгебез. Без сиңа барысы өчен дә бик зур рәхмәтлебез. Син безгә бу тормышта нык, көчле, эшчән булырга өйрәттең. Син булганга туган йортыбыз түгәрәк, бар да җитеш. Әти, синең тормышыңның матур, рәхәт, алтын, бәхетле чагы җитте. Балаларың, оныкларың сау сәламәт, яныңда сөйгән тормыш иптәшең, кадерле әбиебез, яраткан эшең бар. Яраткан эшеңнең нәтиҗәсе бик күп мактаулы исемнәргә лаек булдың. Быел исә Татарстанның ат казанган урманчысы исеменә ия булдың. Без сиңа шушы алтын мизгелләрдән тәм табып, шатланып, сөенеп, исән-сау, рәхәтләнеп яшәүеңне телибез. Син безгә бик кирәк, без сине бик тә яратабыз, әтиебез. Кадерле кешебез, сиңа гомернең иң олысын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын юллыйбыз. Якты алтаңнар, зәңгәр күк йөзе һәр чак яктыртып, балкып торсын. Таң җилләре, җан тынычлыгы, шиксез бәхетләр өстәсен. Эшеңдә тагы да зурдан-зур уңышларга ирешеп, яхшы күтәренке кәефләр юлдаш булсын сиңа алдагы гомереңдә дә. Еллар үтә, оча гына, искән җилдәй, аккан судай. Сиңа гомер буйларында сәламәтлек бирсен Ходай. Гомер шулай уза икән, әйдә, узса узсын, тик килер еллар имин булсын, бәхетләрең тулып торсын. Әтиебез безнең кадерлебез. Без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Изге җанлы, киң күңелле, кадерле әтиебез. Сине чын күңелдән тагын бер кат туган көнең белән тәбриклибез. Безне кадерләп, аталарча кайгыртып үстергәнең өчен мең-мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да, киңәшчебез дә. Тормышта һәр нәрсәне син үзең таптың. Үз кулларың белән эшләдең, һәр эшне җиренә җиткереп башкардың. Киләчәктә әниебез белән пар канатлар булып, тынычлыкта, муллыкта без балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген, рәхәтен күреп, озын-озак еллар тигезлектә гомер итәргә насыйп булсын. Яшәү терәге син безнең өчен, кешелегең белән үрнәк син. Мең-мең рәхмәт дибез сиңа, әти. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Сине яратып, хөрмәт итеп, тормыш иптәшең, балаларың, 7 оныгың, туганнарың исеменнән улың Инсаф, киленең Алинә, оныкларың Сәфинә, Әмилә дип тәмамланды котлау хаты.
Мишәбаш авылында яшәүче Фәнил Шәрәфиевны ихлас күңелдән олы юбилейы 60 яшы белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлектә, тигезлектә балаларыгызның игелеген күреп, бик бәхетле булып яшәргә насыйп булсын. Durmuş kiyeni telerinde eti enni bar şilek. Durmuş alıp barganlarda balamı deyip yanganlarda ikisi birge kirek. Bildireme şilekleri elli bar yürekleri eti yanında eni bar enni yanında eti. İyiziliklerin şularının tozalıkların şularının birisini Xuday jellemi. İyiziliklerin şularının tozalıkların şularının birisini Xuday jellemi. Kuşlarday sayraşıp üsttük Ömrü giyeni tegizide Şaypalamadı barışinekler Bir yıldan bir adından Otlauğa ikigizide Mildireme şilekleri Elli bar yürekleri Etti yanında eni var Eni yanında etti İyiziliklerin şularının Kazalıkların şularının Bilsin Xuday jellemi. İyiziliklerin şularının Kazalıkların şularının Bilsin Xuday jellemi. Yaşamadıgizde bitsiz 58 düşün İndi yaşasagiz idi Oşurgan kuşları kızının Duyup iktibar küşün Mildireme şilekleri Elli bar yürekleri Etti yanında eni var Eni yanında etti İyiziliklerin şularının Kazalıkların şularının Birisini Xuday jellemi. İyiziliklerin şularının Kazalıkların şularının Birisini Xuday jellemi. Tügilmesini bar şilekleri Tügilgen tuğup bulmaz Qaysı kız bulmaganda da İki kız var şokta kibik Biz jılıp bulmaz Mildireme şilekleri Elli bar yürekleri Etti yanında eni var Eni yanında etti İyiziliklerin şularının Kazalıkların şularının Birisini Xuday jellemi. İyiziliklerin şularının Kazalıkların şularının Birisini Xuday jellemi. Birisini Xuday jellemi. Birisini Xuday jellemi. Җырлы бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Безгә килгән икенче хат белән танышабыз. 22 декабрь көнне кадерле әниебез Кашапова Дамира Шайдулла кызының күркәм бәйрәме 55 яшьлек юбилее булып үтте. Әниебез табигатьнең аклыкка, сафлыкка күмелгән иң матур мизгелендә Югары Симек авылында Шайдулла белән Хадиша гаиләсендә 9нчы бала булып дөньяга килә. Һәр авыл баласы кебек үк әниебез дә табигать кочагында иркәләнеп, әти-әни назын, җылысын тоеп үсә. Мәктәп, студент еллары аның күңелендә якты хатирә булып үзенең эзен калдыра. Тормыш сукмагы әниебезне сабага алып килә. Әтиебез белән гаилә корып, яңа урынга нигез салып, 2 улына тормыш бүләк итәләр.
тату, матур гына гомер кичергәндә, язмыш җилләре бер-бер артлы әтиебез белән энебезне безнең арадан алып китте. Сынауларны тормыш өйеп бирде. Кайгыларга башың иймәдең. Сабыр булдың. Шуңадырмы инде, әй авырла тормыш димәдең. Үзең генә беләсеңдер инде, таңнарыңның ничек атканын. Сизәсеңме, әни, бәйрәм булып, бәхетеңнең бүген кайтканын. Әниебез, бүгенге көндә син 3 оныгыңның яраткан әбисе, гаиләбезнең иң кадерлесе, һәр яңа көнгә куанып, шөкранә кылып, яраткан хезмәтеңә, Саба гимназиясына балаларга белем һәм тәрбия бирергә ашыгасың. Күпме сабыйларның күңеленә шифалы орлыклар саласың. Алар язмышы белән дә яшисең, сөенәсең, кайгырасың, ярдәм итәргә тырышасың. Нинди олы җанлы, мәрхәмәтле, изге күңелле кеше син, әниебез безнең. Тормышыбызда иң изге, иң кадерле кеше ул безгә әниебез син. Кирәк вакытта ярдәм кулы сузучы, шатлык борчуларыбызны үзеңнеке итеп кабул итүче, иң олы йөрәкле кеше дә син ул әниебез. Акыллы киңәшләреңне безгә һаман бирәсең. Олы җанлы әниемә килә, рәхмәт диесем. Күңелең бүген сизәм, дулкынлана, үз алдына никтер сөенә. Ул да түгел, моңсуланып китә, гомер узгангамы көенә. Куанырга сәбәп бар ул үзе, җиттең менә 2 бишлегә. Күпләргә әле 55 яшьлек гомер, бу җитмәслек биек үргенә. Шатлык тулы якты көннәр сиңа, гел юлдаш булсын. Бүгенге матур көннәр гел кабатланып торсын. Күңелең гел изгелектә, сокланып һич туймыйбыз. Юбилей бәйрәмең белән әниебез чын күңелдән котлыйбыз. Иң изге теләкләр белән улың Илнур, киленең Алисә, оныкларың Язилә, Самат белән Салават бу теләкләргә кодагыйлары да кушыла. Дамира Кашапова, сезне 55 яшьлек юбилейгыз белән котлыйбыз. Һәр аткан таң сезгә бәхет алып килсен. Балалар игелегендә, оныклар куанычында яшәргә насыйп булсын. Әнекәй бәгърем үпкәләнә безгә, яннарыңа бик яш кайтмайбыз. Һәр туган көн саен бу тормышның ыгы-зыгысында кайнайбыз. Газиз әнекәй, синең йөрәккәең күпме наз һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, күңел белән сиңа сыенам. Кошлар кебек тормыш күкләренә, әнекәй кошчыкларын очыра. Балакаем нишләп йөри диеп, безнең өчен һаман борчыла. Газиз әнекәй, синең йөрәккәең күпме наз һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, күңел белән
Сез Саба телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын карыйсыз. Без аны алга таба дәвам итәбез. Хәзер зәңгәр экраннар янына якынрак Рузия Абдуллинаны дәшеп калабыз. 27 декабрь көнне Байлар Сабасында яшәүче иң кадерле кешебез, әниебез Абдуллина Рузия Зәйнулла кызының туган көне. Әниебезне гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, тормыш юлыңда без балаларыңа ныклы таяныч булдың. Син булганга гына иңнәребездәге авырлыкны тоймадык. Һәрчак без диеп яшисең. Сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы, эчкерсез булуың безне шатлык борчуларның үзеңнең йөрәгең аша үткәреп, киңәшләр биреп, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт сиңа, кадерлебез. Котлы булсын, әни, туган көнең. Матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге кайтсын, син үстергән һәрбер балаңның. Кадерле әниебез, сиңа шатлыкларның иң олысын, сәламәтлекнең иң ныгын, гомернең озынын телибез. Туар таңнарың өметле, көннәрең тыныч, гомер юлың кояш кебек якты булсын. Яшәү дәртеңне сүндермичә, кайгы җилләренә юлыкмыйча, гомер итәргә язсын. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәр вакыт сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, әни синнән нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомере, кояш кебек син дә бер генә. Сине яратып, улларың Данил һәм Илмир гаиләсе. Шушы изге теләкләргә туганнарың да кушыла. Байлар Сабасында яшәүче Рузия апа Абдуллина, туган көнегез котлы булсын. Төп йортта тәрәзәләрнең утларын сүндермичә, бәхетле әни булып, балаларны каршы алып, әле бик күп еллар яшәргә насыйп булсын сезгә. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Йыракларда синнән яшәсәм дә, йөрәгемдә һәр көн син минем. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Бу җырымны сиңа багышладым, мәрхәмәтле газиз әнием. Мәрхәмәтле газиз әнием. Җырлы бүләк тапшыруын бүгенгә инде шушы урында төгәллибез.
Без сездән дә якыннарыгызның бәйрәм шатлыкларын бүлешкән матур эчтәлекле, якты теләкле котлау хатларын көтеп калабыз. Без аларны һәр җомгада ияләренә бергәләп ирештерәбез. Ә бүгенгә сау булыгыз!